Саратов өлкәсе Хвалынск шәһәрендә яшәп килүче гүзәл хатын-кыз Бахтиярова Юлия Загитовнаның бүген 7 гыйнвар көнне матур туган көне. Әлеге күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Наил Рушанович, кызы Аминочка, кайнатасы Рушан Равилович, кайнанасы Асия Рәшитовна, кайнабысы Раил Рушанович, кайынсеңлесе Руфина Рушановна, әнисе Җавахира Абдрәшитовна, әтисе Загит Махмутович кытлап, җылы теләкләрен җиткерергә ашыгалар. Аларның җылы теләкләренә шулай ук ике яклап барча туганнары да бик теләп кушылалар. Әле яңа гына яши башладык дип әйтсәм, ялгыш сүзләр белән башламам мин үз язмамны. Әйе, яңа гына. Әлегә кадәр мин яшәмәгәнмен, чөнки минем янымда алтыным, куянчыгым, йөрәгем, җаным, кадерле хатыным Юлиям юк иде. Үз-үземне бәхетемә бүген дә нишләптер ышанып җитә алмыйм. Бер үк үзем генә күз тидермим. Шул кадәр яратуымны сүзләргә генә салып җиткереп тә булмый ул. Татлым минем, иң назлы, иң күркәм, иң хуш исле гөлем. Назлы күбәләгем, җанымны юандыручым, күңелемне дә тынычландыра алучы иң якты йолдызым. Мин өчен ир итеп, татлы баламны бүләк итүче олы хәрефтән әни дә ул. Рәхмәт сиңа, гомеремә ям истәп, елларымда очраганың өчен. Мин бит сине үлеп яратам, һәм теләгем гомере буе бары синең генә яратып, иң бәхетле хатын итәргә. Сулар һавама әйләндең алтыным бик тиз ара. Син җаныма җитмәсәң, әллә ничек кыен итеп үземне сизәм. Синең бәйрәмең көнендә әти-әнигә олы рәхмәт укыйсым килә. Мине бәхетле итеп, алтындай балаларын үстергәннәре өчен. Алла бирсә, курыкмагыз, мин аны бәхетле итеп, сезне дә тик шатландырып кына яшәрбез. Яратканым, кадерле кызыбыз һәм сөекле киленебез. Котлыйбыз сине туган көнең белән. Телибез исәнлек, саулык. Яраткан тормыш иптәшең белән бергә, тигез, озын гомер итегез. Бел, син аның артында ышанычлы тау артында сыман яши аласың. Ә без исә кирәк чакта һәр вакыт ярдәм кулын сузачакбыз. Меңнәр арасында бердән берем, синдә җаным миннән киләчәк. Күңелемне җылытучы кояш, яшәештә гүзәл бер чәчәк. Күңелемә тылсым иңдерүче, йөрәгемне урлап алучы, меңнәр арасыннан иң кадерлем, иң газизым булып калучы. Язмышыма мәңге рәхмәтле мин, сине таптым гомер юлымда. Синең белән белдем сөю барын, хәзер инде Гөлсин уемда. Җаныкаем, Гөлсин диеп кенә тибә минем нәни йөрәгем. Бу сөюне мәңге саклармын мин, синең өчен, сиңа бәгырем. Кадерле Юлия Загитовна, чын күңелдән яраткан тормыш иптәшегез һәм балаларыгызның теләкләре чынга ашуын телибез. Һәм бары ул гына сайлап алган матур җырны бүләккә юллыйбыз. Yazda түгел, күздә түгел, кыш көне син тугансың. Аппак карлар кебек үзең шундый чибәр булгансың. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Син шибәрдә ясап куйган шикелле, яшь гомерләр үтеп бара, кайтарлы икелле. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Ямлы үтсен синең туган көннәрең, иминлектә, исәнлектә үтсен гомерләрең. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә.
şatılık kızın ömür versin Xuday üzüne. Senin tuğan gününde Bəxit şatılık kızın ömür versin Xuday üzüne. Qarlar yava senin tuğan gününde Bəxit şatılık kızın ömür versin Xuday üzüne. Qarlar yava senin tuğan gününde Bəxit şatılık kızın ömür versin Xuday üzüne. Qarlar yava senin tuğan gününde Bəxit şatılık kızın ömür versin Xuday üzüne. Bəxit şatılık kızın ömür versin Xuday üzüne.